Selam dostlar. Benim obrazımda birendi yüzünçelik көресізбі? Әйе, мен нәқ міне бұл алқалар турында. Һәм мен аларны бүген очраклы рәвештә генә кимәдем. Чөнки әлеге сораштырубызның темасы татар хатын-кызларының бизәнү әйберләре. Һәм бу сораштыруны мин татар кызы бәйгесендә катнашучы гүзәл затлардан алачакмын. Чөнки нәқ менә бу көннәрдә Казанда республика күләм татар кызы бәйгесенең финалы уза. Без дә кызларның белемен тикшерергә булдык. Нәрсә килеп чыгыр микән? Әйдәгез бергәләп карыйк. Исемең Камсин кайсы районнан? Энҗе Актаныштан. Хәерле кичләр. Минем исемем Гөлия Хәкимова һәм мин Әтнә районы Олы Бәрәзә авылыннан. Минем исемем Зилә, мин Югары Ослан районынан. Минем исемем Язилә, мин Мөслим районынан. Минем исемем Регина, мин Мөслим районынан. Мөслим кызлар бигрәк күп сезнең монда. Исәнмесез, минем исемем Зарина Әгълиуллина, миңа 22 яшь һәм мин Казан шәһәрендә туып үстем. Казан кызлары да бар икән татар кызында. Зарина, мин сиңа хәзер татар хатын-кызларның бизәнү әйберләренең фотографияларын күрсәтәм. Син шуларның татарча вариантын интергә тиеш. Әзерме? Әзер. Әйдә, башлыйк беренчесе. Булар алкалар. Бик авыр һәм бу алка. Так, бу алка. Алка. Алкалар. Алкалар. Читек. Так, бу читек. Читләрне кайсылар Казанда, Татарстанда белмисеңме? Сахтиян дигән компаниядә алар ясыйлар һәм аша читекләре. Читек. Бу читек. Бу инде читек. Читек. Хәситә. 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 Хаситә. Бу безнең әлбәттә хәситә. Хәситә. Бәлки муенга элеп куя торган әйбердер, муенса. Ниндидер яка шалбар түгел инде ул. Ниндидер шалбар дип уйлыйм. Сырга дип аталган. Сырга. Ишеткән юкмы? Юк, эшкән юк инде. Бу турга куя торган әйберме? Шулпамы бу? Яка шулбары. Ну, түрі белән бу. Шулпы, юк, ней. Изү. Бу yüzüгә дә ошаган. Biraz подсказка. Аны менә монда электрик куялар. Һәм менә бу Шулпылармы? Юк, менә бу җиргә калфакка электрик куялар аны. Шушы исемне әйтсәгез. Сырга дип аталган. Сырга. Күбесе белмәй аны, ләкин ул бар әйе. Бик тә калфакка ошаган. Так, бу калфак, аның бер төре. Дөрес әйе. Изү. Түгел. Ничек карагасың моны? Былай караган. Дөрес. Бу башка китергән әйбергә дә ошаган. Калфак. Бу Калфак. әйе, дөрес. Калфакның түрі бу. Әлбәттә калфак. Дөрес әйе. Формада булырга мөмкин. Әйе. Әйе, бездә кагыйдә түбәтәйгә Әйе. ияләшкән, монысы башка. Калфак. Менә монсы чулпы. Так, бу шулпы инде. Бусы шулпы. Хәзер мин әйтергә куркам, шулпылар бу. Дөрес. Бу инде безнең изүгә ошаган. Икәү әйтеп булырга тиеш. Шулпылармы булар? Әйе, шулпы. Минем шундый изүм да бар, шундый формалар. Әйе. Ансы аңлавымча изү түгелме? Икәү шулпылар. Изү яки күкрәкчә. Изү. Бусы изү. Ансы изү була. Бездә аны түшлек дип тә йөртәләр икән, мөслимдә. Әйе, ике варианты бар. Бу инде изү әлбәттә. Традицион изү әйе. Ансы менә изү инде. Изү әйе. Беләзек. Браслет. Татарчасы? Так, Зилейлек җирендә дә бар әле. дидәкнең бидәнәсе беләзек. Бусы беләзек. Дөрес. Моны беләзек. Бу безнең беләзек. Ансы беләзек. Монысы менә монда алга куя торган әйбер. Так, яка шалбары. Менә монысын минем исемен белмим шул. Менә монысы яка шулбары. Яка шалбары бу. Дөрес әйе. Менә монысының исемен берсен генә әйтә белмим. Кая электрле ул? Ул муенга электреле. Якага электрле. Яка ничегәле? Якаш. Якаш. Якаш шылбары. Яка шулбырай. Бу йөзек. Бу инде безнең Татарча. Беләзек тә миндә юк, беләзек түгел. Эзеккә бетә. Бар кемдә? Сикереп чык. Йөзек. Йөзек. Йөзек.
Йөзек. Бу безнең балдак әлбәттә инде. Балдак йөзек. Әйе. Все, шуның белән сораулар бетте. Рәхмәт сиңа бик зур. Дуслар, шуның белән тәмам һәм аның нәтиҗәләре мине бик тә куандырды. Кызлар чыннан да татар кызы исеменә лаек булганнарын бүген күрсәттеләр. Мин биргән барлык сорауларга да җавап бирә алдылар. Бары тик сырга бизәнү әйбере, аларда сораулар уятты. Һәм минем сезгә бер сораум бар. Ә сезнең якларда, сезнең районда әлеге бизәнү әйбере таралганмы? Гомумән сез аның турында ишеткәнегез бармы? Комментарийларда языгыз әле. Һәм сез белән хушлашам. Пока-пока.